Баймак районының икенсе Эткыл авылы Бөргән ырыуы башкортларының борынгы төйәге. Икенсе Эткыл авылында гаҗәеп тарихи хукмак бар. Кобайыр хукмагы. Шуны нисә дидем? Сәяхәт авыл зыяратынан башлана. Бында ардаклы Хәмит Сәсән Әлмөхәмәтовтың мәңгелек йорты. Картатайдан каберин 1954 елда байымдың муллаһы Байымов Әхмәт Кази Улатай күрһәтте. Борынгы язылган тактаһына кайберәүләр түгел дип давайлашкайнылар. Килеп тикшереп доказать иттеләр дә, ана шу борынгы язылган ташында. Буларын без үзебез яңартып куйдык. Җиләге бар. Җиләге бар. Аллаға шөкір, түбәнгі ноғайға фильм болып түскенделер, матур кішінің балаға фильм болып түскесіп қарсы алдылар. Сенің арқала қақтатар. Аллаға шүкір. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله. Икенсе Эткыл авылында бынан 100 елдар әүвәл 1910 елның яйында була был хәл. Абруйлы шәхес курайсы һәм мировой судья Хәмит Сәсәнде эзләп 20 яшьлек яшь галим Мөхәммәтша Бурангылов килә. Ул Урал батыр турасында Кобайыр язып алырга йыена. Азы бала үсен ошында Эткылга килгән икән, Картатай өйдә булмаган. Өйдә булмагас, ул нигә Идрискә киткән инде Габит Сәсәнгә. Габит Сәсән безнең җизнәйбез. Хәмит Сәсәндән бер туган карындашы Заһид апайга өйләнгән булган. Шуннан барган икән был Габит Сәсән әйткән, мен кайнаганың алдына төшеп һөйләп алмайым дигән. Кире килгәндәр һаман кайтмагас, был корбан хатып алып, хуеп, көтеп утырган, көткәндәр инде. Мировой судья буга суга ахутала йөрһәләр, айда йөрһәләр, ага ни булган демократия. Рөхсәт булган. Ул кадактар белән дук булган. Менә ошонан ул кадактарга йылкынлагы ебәргән, яныгыга. Шәп бабай булган. Үзе мировой судья булган. Үзе хөкем үзендә булган. Икенсе Эткыл авылының Кобайыр хукмагы Хәмит Сәсән утары дип йөртелгән төбәктә дәвам итә. Мен 3 байлы узатуында Картатай кайтып төште инде. Шуннан шу кайтып төшкәс Картатай әйткән, юлдан арыным, әзрәк кенә ял итмәенсә булмас инде дигән. Ошо урында Урал батыр эпосын һөйләгәнен без олылардан бәләкәй сактан үсеп үттек, ишетеп үстек. Шуннан кешеләр күп йыелган. Менә унда Әхмәт Кәрим байның бисәнселәре булган, Түбәнге Нугайдан килгән Хидаятулла Кәримов дигән мулла, Гыйниятулла Буранбаев дигәндәр булган. Улар үзләре мин килен булып озатылып төшкәс, үзләре һөйләп күрсәттеләр инде, булдык бергә дип. Хәмит Сәсән Әлмөхәмәтовтың yeğensәре Сәлимә Килдияр кызы Әлмөхәмәтова гомере буе укытучы. Баймак ягында тәүге хатын кызлар советы җитәкчесе була. Картатаһының исеме менән бәйле һәр эштә ул башлап йөри. Бер вакытта үзенең шу тиңдәшләре онытманы. Ошо урынга килеп, уга аят багышлап китә торгандар иде. Балаларды алып килеп яй көндәре намаз укып, ашап алгандан һуң булар матур итеп тезелеп ултыргандар, бесәнселәр дә Хәмит Сәсән баш тәүдә курай уйнаны ти. Тыныс кына итеп уйный курайды ти. Бул безнең Картатай Хәмит Сәсән. Шуннан килеп моңайып турып килеп һөйләп алып китте ти. Шул тикле матур итеп һөйләде. Шуннан һөйләнелә, туктаныла теге Габит Сәсәнгә ымлайды. Габит Сәсәне тулап һөйләде. Алга китәде, ни артка китә, былай китәде. Йөзләр сирылып китә, кайбер урында ялмаяды. Кайбер урында йөзләре булалады. Туктап тора, курай уйнай, тагыла дәвам итәде. Ошлай дип һөйләде. Кайнагаһына ымлай инде. Шуннан Хәмит Сәсән дәвам итә. Ошлай дип һөйләгәндәр. Хәмит Сәсән утары тау башындагы Сарлак күл янында гына. Һәм уның эргәһендәге калкыулыкта, асык акланда 3 башкорт уламаны. Хәмит Сәсән Әлмөхәмәтов, Габит Сәсән Аргынбаев, Мөхәммәтша Сәсән Бурангылов бөек Кобайырды язып алуның, ташка басуның тарихи күренеш икәнен аңгартып, үзләре утырып язган урынга таш куя.
Кобайырдар башкорт халкын мәңгелеккә уралтауга кадаклаган кебек, икенче Эткол тауына сәсәндәр калдырган тамгалы таш халык иҗадын өйрәнүгә һәм таратуга һәйкәл ул. Бұл Урал батыр эпосының икенче туган жер. Біз шуға шатмыз, бұл эпос біздің ерде язылуына біз шул тиклем куанабыз. Утарына біз утырттык, темір утырттык. Неге таштары күреп ята. Бұл біздің үшін хәзер менә икенче Этколдың Мәккәһе. Мөхәммәд Бурангулов әйткән, буның киләсәге зур дигән, киләсәге бар әле дигән. Шуннан хәзер шу киләсәге бар дигәс, ана шу теге байымдан бер инде Зәкир дигән агай хораган инде. Оның киләсәге нинәмә була инде тагыла һөйләйгезме дигән. Юк, буны халык онытмас исендә тотыр дигән Бурангулов. Сәсәннең исеме югалмаһын дип, Сәлимә апай үзенең yeğenенә Хәмит дип куша. Искәндәр исемле yeğене Урал батыр Кобайырын яттан һөйләй. Белмәгән, дүр тагын дингә яраткан, унда булган дип барон. Ямбирдә тигән карт менән ямбикә тигән карсык. Кайда барһауларга, ул урында юласык, бал карт менән бал карсык. Бүген Урал батыр Кобайырын тулыгынса яттан һөйләгән 70-тән ашу яшь егетләр һәм кызлар бар. Яшь Кобайырчыларның 15-нче бөтә республика бәйгеһе быел Баймак ягында үтте һәм башкорт сәсәннәренең үлемһез рухына багышланды. Біздің Хамит Сәсән Аргенбаев менен Хамит Әлмөхәмәтов исемендәге урамдар. Бездә Баймак калаһында, Эткол авылында юк. Шуга ошо вакыйганы тоже республикада 15-нче ел үткәрүенә багышлап Аргенбаев һәм Әлмөхәмәтов исемендәге урамдар булды дигәндә бик һәйбәт булыр иде. Туган авылдарында. Туган авылдарында Апылсуралар. Габдулла Сәйди мәдрәсәһенең аһәңе һәм моңы был төбәктә яңгыраган Коръән өндәрендә һакланган. Башкорт йырлары туган төбәктә Коръән тавышы көньяк Урал буйларына гына хас илаһи моң менән үрелә. Раббил галәмин Рахманир Рахим Малик яумиддин إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك كتاب لا ريب فيه. Сәсәндәр рухына аят яңгырай. Башкорт сәсәне шулай Кобайыр һөйләгән. Башкорт имамдары шулай аят укый. Аллаһ безгә оҗмахтай ил биргән. Телебез дә, ярдарыбыз да, дугабыз да, Кобайырларыбыз да Худайга тәсбих ди. Икенче Эткол удамандары. وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد. Хәмит Сәсәндең yeğenләре икенче Эткол авылының ардаклы удамандары Алтынкужа Әлмөхәмәтов менән Дәүләтбай Ибраһимов үзләренең картатаһының данын дәвам итә. 2003 елда улар авыл кешеләре менән бергә Сәсәндәр ташын калкытып куя. Сәсән мәңге тере дигән тарихи кисә үткәреп, Кобайырчыларны ия. Я Раббым, барса галәмгә рәхмәт өчен җибәрелгән пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям рух шәрифләренә, һәм дә уның әһлие әүлиятләренең рух шәрифләренә, һәм дә атабыз Адам инәбез Хава разияллаһу анһаларның рух шәрифләренә, һәм дә атабыз Адамдан һуң йөр йөзенә килеп киткән барса пәйгамбәрләребез, барса остазларыбыз, барса әүлия әмбиятләребез һәм барса атабаларның рух шәрифләренә хаслап дуа кылабыз. Фақат ошо урында бүгенге көндә
Үҙебеҙҙең ауыл сәсәндәренә, рухтарына хаслап дуа ҡылабыҙ. Халҡыбыҙҙың көн күрешен, илебеҙҙең тыныслығын, бәрәкәтлеген биреп, халҡыбыҙҙың берҙәмлеген биреп, матур иттереп, ошо донъяла, тыныс донъяла матур иттереп йәшәргә насип булһын. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الله أكبر. Икенсе Өткөл авылының Ҡобайыр һуҡмағын ауылдың йырсылары һәм ҡурайсылары дауам итә. Алла бирһә артабанда ошолай йәшәп, имен-аман, ауырмай, һыҙламай көн итергә насип итһен Алла Тәғәлә. Амин. Хәҙер беҙҙең бит башҡортобоҙҙың ошондай матур аяттары бар. Шул аяттар матур йырҙары бар. Шуларҙы ла иҫкә алып, мына ошо беҙҙең Хәмит сәсәндәребеҙҙең йырлап, матур итеп, хәтерҙәребеҙҙә ҡалдырған берәр йырын йырлауын үтенәбеҙ ҡыҙҙар. Һүҙҙе бирәм. Икенсе Өткөл авылының ғорурлығы. Бөйөк Урал Батыр Ҡобайыры яҙып алынған урындар республика күләмендәге тарихи мәҙәни ҡомартҡы һәм ул яҡлауға, ярҙамға лайыҡ.